zo'r ish boshqariladi. Endi huquqiy bir yo'nalishi bo'lib, bu ishlarning texnik yo'nalishlar masalalarni oshirmaydi. Endi etikasi kelash olmaydi. Bu orada bizning texnik ijod festivali olmasini belgilagan mumkin. Chunki bugun o'zimizning imkoniy avtomobillar bo'yicha yorish master konkursi planlashtirilgan. Endi biz bugunga 21-yil g'asr kulinari degan shulay texnik ijod yo'nalishlariga belgilab o'tishadi. Bugungi belgiga kelganda bizning uyushtiruvchilar shulay belgilar birgina qatnashuvchi o'quvchilar bolada ularsiz foyda tegmayishgan. Endi inglari ular olganning oldida istalgan proyektlarni shunga ko'ra aziz o'quvchilar barliqlar bugungi yarishda qatnashuvimiz bilan sizni qutlayman. Siz endi burada bosib turasiz degan, demak siz inglari sizni saylab olganlar. Shunga ko'ra o'yinlar barliqlarda bir-biringiz bilan aralashib motor etib bugungi kunni o'tkazib ketishiga yozsin. O'yinlar barliqlarda. Сегодня нахожусь в этом здании среди вас и смотрю на ваши такие талантливые лица. Вы все такие молодцы. Я уже по телевидению, по прессе, по СМИ всегда наблюдаю, например, по Калужскому району и над другими соревнованиями, которые здесь проходятся среди талантливых детей. Вас очень много. И, как Зафрана сказала, здесь самые талантливые, самые умные, самые сильные ребята собрались. Бизу рахмат sizga. Men o'zim Oqqo'rg'on rayonida tug'ilib, shu Oqqo'rg'on rayonida o'quv maktabini bitirgandan so'ng Rossiya bo'yicha publikalarda xizmat etdim. Война случилась в Латвии, и мне очень приятно вести работу в дальнейшем направлении военно-патриотического воспитания в своем районе. И пользуясь случаем, что здесь раз я оказалась, хочу вам донести также слова поздравления от председателя правления Доставка Республики Татарстан генерал-майора Денилова Дамира Владимировича. Он тоже рад, что мы также продолжаем работу с нашей молодежью. Спасибо вам и удачи. Вперед! Bizning endi yarışlar turlar bor. Birinchisi benzin motorli vali avtomashinalar yorishi, undan so'ng bizning elektr model mashinalar yorishi. Endi sizga uyushib berilgan необычный mashina ishlab berilgan. Ular endi bizning yerda o'rnashgan. Bizni juri sostavida belgili, bizning председатель og'ir ijod üzerinde maktabdagi bu yillar texnologiyalarni o'qitgan o'qituvchimiz Muhammad Dilshod Obiyevlar bitim so'rovlar. Mening tilarim sizga boringizga o'ngishlar. Siz mana kelgansiz ekansiz, boringizda jing'ishlar. Hamida sizga motor etib, tugar etib, bir-birimiz bilan yilmayib, o'ngishli yorishlar tilayman. Rahmat. Hayda. To'xtalishimiz kerak. Minister
Кім оқтаны? районында Құрбан. техник юнәлештә булган ярышларның берсе гади автомобильләр ярышы, республика зона ярышлары Актанышта үзебездә үтә. Бу инде безнең 3нче ел рәттән Актанышыбызда үтә. Моңа инде бик нык булмаса сөенечле. Монда инде безнең районнар Ютазы, Актаныш, Чаллы, Спас, Минзәлә, Сарман районнары бик нык катнашалар. Һәм инде бу зона ярышында беренче урын алган команда безнең бара Казанга республика ярышына. Монда инде безнең ярышларга килгәндә бу гади автомобильләр ярышы барлык ничә әйтәм инде доступный ярыш дияргә була инде. Чөнки монда гади безнең конкурста куллана торган инструментлар, инде булса детальләр кулланыла. Монда инде безнең 3 номинациядә безнең катнашалар. Беренчесе гади резина мотор машиналар, алар инде безнең ераклыкка баралар. Иң ерак баручы модель инде безнең әлбәттә урынга керә. Аннан соң безнең икенче номинация ул электромодельләр. Электр моторы белән хәрәкәт итә торган. Алар инде безнең капкага туру керергә тиешләр, инде төгәл керергә тиешләр. Һәм менә шуннан аларга баллар куела. Üçüncü безнең илеше иде. Һәр команда необычный модель эшләп килергә тиешле, машина модели. Монда инде без баланы фантазиясына карайбыз. Аннан нинди материаллардан бу проектны эшләгән һәм инде ул проектны ул безгә жюрига ничек яклап күрсәтә. Бунда инде бу ярышларның барлык балалар да катнашып, җиңүчеләргә билгеләп, аларны котлап, һәрберсенә дә безнең бүләкләр әзерләнгән, призлар әзерләнгән. Шуны әйтәсем килә, безнең 3 ел рәттән инде социаль партнер булып тора Дастаф оешмасы. Бу Дастаф оешмасына минем җитәкчелегенә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Елда алар тутырып үзләренең бүләкләрен, призларын алып киләләр. Һәм инде монда һәрбер бала килеп, үзен күрсәтеп, бүләген үзе белән алып, ире техник юнәлеш түгәрәгенә ирешәкмен дип дәртләнеп кайтып китә. Рәхмәт.